Коншак районының Хәлит авылында яңа сквер асылды. Сквер 1000 ашу авыл халкына ысын мәгънәһендә зур бүләк булды. Агаслар белән тирә-ягы уратып алынган ял итү урынында БТР 70-кә урын табылган. Жители Халитовского сельского поселения будут всегда достойно и высоко нести флаг всех жителей сельского поселения и будут достойны во всех делах. Сквер яугир интернационалистларга арналган. Авыл биләмәһендә улар 100-гә якын кеше һанала. Килүчеләрдә авылдаштар үз көсе белән оештырган концерт программаһы белән каршы алды. Ушла в историю афганская война, никем и никому не объявленная, героическая и трагическая. Она оказалась 2 раза длиннее, чем Великая Отечественная война. Сегодня жива память, потому что живы те, кто воевал. Сквер асу авыл биләмәһе башлыгы Әхмәт Шавалиевтың һәм депутат Дауд Хужинның идеяһы. Милләттәшләребезгә ярдәмгә эшкуарлар һәм ябай авыл халкы ла дәрәү кылды. Әйтеп үтәргә кирәк, ошо бердәм көс менән бында 5 ел эшләмәй торган мәдәният йорты ла тергеделә.